Міне 21 март ол біздің халқымыздың тарихында естелік күндердің бірісі. 1992 жылда белгілі болғанша Татарстанда референдум өткөрілді. Татарстанның дәулетшілігі хақында ол вақытта татар халқы өзінің дәулетшілігіне лайықлы болған игълан етіп референдумда жеңді. Һәм әлбәттә бұл референдумны ынтырга хақыбыз жоқ. Бұл бүгінгі күндә республикабыздың халқыбыздың иң мөһим көндәренең берсе булып кала. Аны искә төшерер өчен Татарстан байракчылары, ягъни татарның дәүләтчелек символларын таратырга чыктык. Ничә байрак таратасыз? Бүген Казанда 1000 байрак таратыла. Шулай Казаннан тыш Шаллы, Биектау, Нурлат шәһәрләрендә дә бу чара үткәрелде. Бу тема бүген ябык булып санала. Аның нәтиҗәләре искә төшерелмәй, искә алынмый. Шуңа күрә хакимият моны искә алмый. Ничек кенә булмасын, милләтчеләр, милли активистлар булса да, бу көнне искә төшереп торса да, милләтебезгә файда булыр дип уйлыйм. Ни өчен искә алмый икән дип уйлыйсың? Моның бер сәбәбе бармы икән? Әйтәм бит, алар өчен бу көн шактый уңайсыз, чөнки татарның хукукларын үтәү мәсьәләләрен килеп тереләчәк көн кадагына. Чөнки референдум игълан ителгәннән соң безнең бит инде билгеле Конституция кабул ителде. Ул Конституция татар дәүләт теле була дип гарантилде. Ә күрәбез бүген көндә дәүләт теле безнең барды кәгазьдә генә хаклыкта үтәлми дигәндәй дәүләт теле буларак татар теле бик әз кулланыла. Шуңа күрә шактый уңайсыз сораулар килеп чыкмас өчен, ул сорауларны халык үз башында әйләндермәс өчен бу көнне искә алмыйлар дип уйлыйм. Ничә уйсың менә мондай байрак тарату ул искә төшерме халыкка? Әлбәттә, чөнки бу безнең символыбыз, бу безнең рәсми дәүләт байрагы һәм дә дәүләтчелек символыбыз булып тора. Һәм дә аны тарату халкыбызда республикабызга карата, милләтебезгә карата мәхәббәт хисе уятачак һәм шул вакытта Татарстанның дәүләт икәнен искә төшерәчәк.